Илаһи Әлхәмдүлилләһ вә салату вә сәламу аля расулилла Я Раббы Аллаһ, әда кылган җомга намазларыбызны, сөйләгән вәгазьләребезне, изге көндә биргән тапшырган хәер-сәдакаларыбызны, кылган изгелекләребезне, күрсәткән матди иганәләребезне, ярдәмнәребезне үз хозурыңда кабул әҗере саваплы, ихласлы гамәлләрдән бар кылып, Я Раббым, гамәлләребезне кабул гамәлләрдән, догаларыбызны мөстәҗаб догалардан бар кылсаң иде. Я Раббым, ошбу мәчеткә нигез салучы Шамил Габдулла улы рухларын, аның тормыш иптәше Илһамия Газиз кызы Габделгани кызы Минзифа, оглы Наил Шамил улы рухларын, шулай ук, Я Раббым, бүгенге көндә безне җеназа хәлендә юылган Гөлсирә Госман кызының, Кафия Галимулла кызының, калган мөэмин-мөэминә, мөслим-мөслимә дин кардәшләребезнең рухларын шат кылып, яткан каберләрен ләхетләрен якты нурлы мөнәввәр киң кылып, ахыр урыннарын оҗмахта кылсын иде. Йа Раббым, җәмигъ мәрхүмнәребезне, хасәтән Шамил Габдулла улының кабер хәлләрен җиңеләйтсәң иде. Аның, йа Раббым, гөнаһларын, кимчелек-хаталарын кичерсәң иде, каберләрендә булган җәһәннәм пәрдәсен ябып, оҗмахтан тәрәзә ачып, кыямәт көннәренә хәтлем оҗмахтагы урыннарын сине шатланып карап яту бәхетенә ирешүләрен насыйп кылсаң иде. Йа Раббым, хак рәхмәтең белән без исән колларыңа саулык, сәламәтлек, алгызга тигезлек, татлык, өлфәт, мәхәббәт салып, калган дөнья тормышларыбызның Иманда, истикамәттә, гамәл-гыйбадәттә, хәер-ихсанда уздыруыбызны насыйп кылсаң иде. Хак, нахак вәләрдән, залим булудан, мәзлүм булудан, Үзеңә генә яралган мәгълүм булган мәшәкатьләрдән, авырлардан, хәсрәтләрдән Үзең саклап, имин кылсаң иде. Һәм дә, я Раббым, күңелләребезне тугры юлдан, җәннәт, һидаять юлларыннан җитәкләп, әйдәп баручылар буларак, Хак рәхмәтеңне, ярдәм фәрештәңне җибәрсәң вә иңдерсәң иде. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله قبول итсен, әкрен җеназа намазына чыгабыз.